Татар бию дегенде безнең иң беренче безнең зур бурычыбыз татар биюен димәк ки үзебезнең традицияга катнаштырып, үзебезнең традицияны бик зурга күтәреп, шулай күрсәтергә. Әлбәттә, фольклор дигәндә без бик күп эзләнәбез, бик күп эзлибез. Бездә әйтәбез бит инде төрле татарларның биюләре бар, Сибир татарлары, Астрахан татарлары, Пермь татарлары, мен барсын әйтеп бетерә алмыйм. Димәк ки бу программа безнең чат катнаштырып, без анда чат ул программаны үстерәбез, күбәйтәбез. Әлбәттә, биюләр турында без бик эзләнәбез. Инде үзебезнең заман биюләр дип әйтсәк тә, хәзер стилизация дигән бик шундый модный әйбер бар. Әлбәттә, яшьләргә дә ул бик хас әйбер. Мин ул биюләрне куям, ансамбльгә кертәбез репертуарга. Әлбәттә, үсеш бар. Үсеш бар. Шул ук бырманы без бит хәзер төрлечә күрсәтәбез биюне. Әлбәттә, бырма ул кала, чалыштыру ул кала, үкчәбәш ул кала. Биюләрдә ул бөтен хәрәкәтләр алар калалар. Ул безнең саф татарның хәрәкәте. Әлбәттә, аны инде ничектер үзебезчә, мин балетмейстер булачак. Бер мин аның турында уйлыйм, ничек аны тагын да матурлатырга, әлбәттә бузып ташламаска. Татар хореографиясы заманында үзенең ниндидер консерватив яктан булган иде, сез әйткән сүз буенча. Менә бүгенге яктан караганда күп кенә әсәрләр куйган вакытта мин тарихка киләм. Мин күп кенә тарих буенча әзерләргә яратам билгеләрне дә, җырларны да һәм режиссер буларак та. Морзаларга килгәндә, морзалар ул бит безнең бойларыбыз, ул безнең язык кашы бу икәндә. Тарих. Менә алар бит жол иткән вакытны ничектер үзләренең хәрәкәтләрен күрсәткән булганнар. Шуңа күрә мин әйтәм, историко-бытовой танец бию дибез, историко-бытовой биюләргә кергәндә шул жанрларны ачтык. Аннарын егетләрнең хәрәкәтләрен киң иттереп, мул иттереп, егетләр саны кирсен өчен. Һәм инде үзебезнең кызларның тизмәләрен, үзебезнең менә шәлләребез бар бит безнең, ажурный шәлләребез. Шул ук безнең кызларыбыз биюләре дә шундый булырга тиеш. Шул әйтәсем килә, диапазон ачылды. Ни дигәндә күп кенә литературалар хәзер тарих буенча күп кенә әсәрләр ачылды. Шуңа күрә эшләргә җиңел тарих буенча. Татар дәүләт җыркан бию ансамбле исеме Татарстан булгач, безгә ул тагын да бик фундаментлы булырга тиеш. Шуңа күрә мин уйлыйм, без алга барабыз, дөрес юл белән барабыз. 21 гасырның юлы белән бергә бару, ул бүгенге көндә бик куаныч. Аны күреп торасыз, менә бүгенге көндә безнең залларыбызда күп кенә яшьләр. Үз милләтен яратсаң, матур итеп күрсәтсәң, бай итеп күрсәтсәң, шуңа күрә тамашачы килә торгандыр да дип ышанам. Гомумән җыр һәм бию ансамблен без кичкенәдән үк карап үскән балалар бит инде. Барыбер да кичкенәдән үк шушы музыкага, бию, җыр сәнгатенә тартылгаштан бүгенге көндә дә әлбәттә ансамбльнең үсеше ул чор белән чагыштырганда, бигрәк тә башлангыч белән чагыштырганда бик аерылып тора дип әйтәсем килә. Хәзер менә динамикалы биюләр, заманчалаштырган биюләр бик күбәеп китте инде соң вакытта. Шулай ук алар инде үзләренең элекке традицияләре буенча элекке биюләрне дә шулай ук унытмыйлар. Ансамбльдә эшләгәндә һәр вакыт нигезләнәбез, нигез ясыйбыз үзебезнең төрле төбәкләрдә яшәүче этник төркемнәрнең биюләренә. Фольклор ансамбле буларак инде шуның өчен менә шундый башка этник төркемнәрнең хәзерге вакытта бик күренми торган шу биюләрен дә аларның башкаруында да күрсәк бик шат булыр идек. Карым бию аталаша бата дип, ләкин аякларында читек. Әлбәттә, ул ниндидер бер жанрлы бию булганда, мәсәлән, или ул юмористик биюме, комик биюме, анда шабата кайсан инде сен теге дәүләт ансамблендә чыгарасың. Әлбәттә, читекләр белән.